Сәлем дуслар, мен Рамил Шәрәфиев, сіз музыкаль қойма хит парадын тамаша қыласыз. Салқын, қарлы қыш айларына аяқ атладық. Яңа елға да ұзақ қалмады, оңған хожабекелер қонақлар шақыра, бәйрәм кешіне меню түзіп, үстәлі мизау турында уйлый башлаганнардыр. Біз бүгін яңа ел түніне қағылмай тұрық, жыршыларның яратқан ризыклары турында сөйләшик, һәм оста пішікшілеріне ашықлыйк. Минутта созмай тәмле шығарылышны башлыйбыз. Сез хит парадның қағидаларын яхшы беләсез. Димәк, премьераны да көтеп торасыздыр. Хисләрем талпына жыры белән популярлар рәтенә дуэт килеп кушылды. Эльмир белән Айгөл Җиһангировларны каршы алыгыз. Аккыш канатыдай ұша хатым, ақ қаурыдай хисләргә толып. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Түзә алмый хисләрем ташуга, мәхәббәт ташкындай сибелә. Ике ялкын бергә дөрләп янып, ике йөрәк бергә җилкенә. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Күкләремдә парлы кышлар маңа, җаным тулы саф бәхет җыры. Ике чишмә әйтерсең кушылып, җырлап аккан ишелә җыңа. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Ак канатлы хисләрем талпына, тик сиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, гомрең буена яраткына. Бәхетле ярлар без гашык җаннар, Гомрең буена яраткына. Узган атнада гына хит парадка өстәлгән Чулпан Әхмәтҗанованы каршы алыгыз. Ул бүген 9нчы баскычта. Чулпан үзебезнең милли кухняны ярата, әмма өйдә пешерелгән ризыкларга өстенлек бирә. Бәлеш дисеңме, кыстыбыймы, бавырсакмы, җырчы һәммәсен дә бик ярата икән. Ә без Чулпан Әхмәтҗанованың моңланганын яратабыз. Әти әни исемле җырын бергәләп тыңлыйк.
дәшуді Менім үшін шексіз сұр шаттылық Нұрлы қараш кеңеш ақыл сөзі Көңіл үшін өзі бір софлық Әтияның назын тыйып яшау Бәхтімнің зұрдан зұрысы Йөрәгімдә сізінің үшін яши Хөрмәтімнің шексіз олысы Ұзын ғұмыр сәләмәтлік тілейм Кәмілі болсын әр бір күнігіз Көмілмәсін еллар ауазына Шәшәк атсын тұрмыш гүлігіз Әтияны назын тыйып яшәу Бәхтімнің зұрдан зұрысы Йөрәгімдә сіздің үшін яши Хөрмәтімнің шексіз олысы Гүрләп, яшик әлі жырлап Уран түрдән күңел түрендә Әлі дә ярай сіз бар дейіп әр шақ Қабатылымын мінә бүгінді Әтияны назын тыйып яшәу Бәхтімнің зұрдан зұрысы Йөрәгімдә сіздің үшін яши Хөрмәтімнің шексіз олысы Әтияны назын тыйып яшәу Бәхтімнің зұрдан зұрысы Йөрәгімдә сіздің үшін яши Хөрмәтімнің шексіз олысы Хөрмәтімнің шексіз олысы Әйдәгіз дуслашыйк, безгә социаль шелтәрләрдә кушылырга онытмагыз. Instagram, ВКонтакте, YouTube'та TMTV-ны табыгыз. Биредә соңгы яңалыклар, тапшыруларның архивлары һәм башка бик күп эксклюзив мәгълүмат. Күрми белми калмагыз. Хәзер инде сезнең игътибарыгызга чираттагы клипны куеп җибәрәбез. Каршылыгыз. Популяр җырчы Иркә сезнең экраннарда.
Ишелгән ишектә тормыш белән сүзгә сүз килергә якын дуслар кебек бер утырып килештерергә иде җай табып тормыш җилләре исә як-якка үтә төртә ачык җилкәннәргә исеннәр әйдә исеннәр җилләр әйдә тормыш җилләре исә як-якка үтә төртә дөньясын кузгатып исеннәр әйдә исеннәр җилләр әйдә дөньясын кузгатып исеннәр әйдә исеннәр җилләр әйдә Өчпочмак яратучы Зарина Асылкаева 7-нче позицияда. Заринәнең фигурасына карап моңа ышануы бик авыр. Әмма өчпочмакны җырчы көненә берничә мәртәбә ашый ала икән. Моңа өстәп җырчы татар һәм япон кухнясына мөкиббән киткән. Роллы, суши, яши-мише телгә ят ризыкларны бик ярата. Үзем мин еш кына манты пешерәм, якыннарым да яхшы килеп чыга диләр. Менә икенче атнага дусларымны да сыйларга җыенам ди Зарина. Без исә аш бүлмәсеннән сәхнәгә күчик. Зарина Асылкаеваның үзен карап китик. Җәгеләре шау-шашкада кара нинди матурлык минем күңелемдә шундый вакытта туктатырлык калык шушы матурлыкта калык шушы җәйләрдә риза ялган мәхәббәтне җырлар итеп көйләргә син генә син генә син генә елмаеркән көлгәнә бәхетле булып яшәргә Sing it again, sing it, sing it, sing it. Yılmayırken gölgene, бәхетле булып яшәргә. Sing it again, Таң белән бергә уянып, йөрәк чаклы балында, иңдә татлы сүзләремне сөйләрмен мин тагын да. Яшел чаклы үләннәрдә калсын безнең эзебез, тик бергә бәхетле дигән шуңа ашсын сүзебез. Син генә, син генә, син генә, елмаеркән көлгәнә, бәхетле булып яшәргә. Sing it again, sing it, sing it, sing it. Yılmayırken gölgene, бәхетле булып яшәргә. Sing it again, Айдар Рәкипов бүген 6-нчы урынны яулый. Айдар Башкортстанда туып үскән егет. Бүгенге көндә Казанда үзе генә яши. Шуңа үй җыештыруда, азык телеп пешереп ашауда үз җилкәләрендә. Мин паста һәм пылау яратам. Әни баскан токмачлы ашка исә бер нәрсә дә җитә алмый дип уйлыйм ди Айдар. Егет турында тагын бер факт: Айдар бик яхшы су тәмен айыра. Казанда гел сатып ала торган 1-2 ноктасы бар. Һәр атна сайын шуннан берәр бутыль су алып кайта, өйдә башка суны эчә алмый икән. Айдар Рәкипов турында сөйләдек, хәзер инде клибын да карыйк. Тормышлар авыр. Бигрәк тә шушы авыл белән шәһәр арасында.
Mana shunga ko'ra men seni o'g'il bilan shahar orasida munosabatlarni kuylar uchun va mana senga bir ish topshiraman. Davay sen meni boshqarib chiqarsin deb ishonaman. Nega to'xtadik? Kelib jetdik. Men munda tushib qolaymanmi? Men bu ovulga kirmayman. Yaratasım kile şaşıp Sıyılasım kile ıntılıp Uranlarda adaşasım kile Buran dolağanda kıtırıp Barı tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxtimni kile tabasın Barı tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxtimni kile tabasın Kıyıp yağmur yağgan şaqta İniş bulup kile ağasın Var kaygımны, var dünyamı unutup Senin yanğa kile barasın Barı tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxtimni kile tabasın Yaratasım kile şaşıp Sıyılasım kile ıntılıp Uranlarda adaşasım kile Buran dolağında kıtırıp Barı tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxtimni kile tabasın Barı tiksin yılmayasın Unutturup yürek yarasın Senin bilen barı senin bilen Bəxtimni kile tabasın Senin bilen barı senin bilen Bəxtimni kile tabasın Bəxtimni kile tabasın Популярлар бишлеген Әлфинә Әгъзәмова ваклый. Әлфинә ханым талымлы кеше түгел. Каршында нәрсә бар, шуны ашый икән. Һәр кухняның да үзенең тәмле, аерылып тора торган ризыклары бар. Берсен дә эздереп кенә атый алмыйм ди Әлфинә ханым. Үзе ул гаиләсен кайнар итле бәлеш һәм тавык рулеты белән сыйларга ярата икән. Ә без шушы урында музыкаль пауза ясап алыйк. Әлфинә Әгъзәмова башкаруында җырны тыңлыйк та аның тәмле ризыкларын күз алдына китереп утырыйк.
izledim. Qora tünde şevlen obayladım. Vaktinde söndürdüm şemlerim. Ulaq tünlerim tumaslık tünler. Tansık bulup kaldı gönülde. Kerpek kokmuş senin kuşağında. Ezirmen min süzsüz irergen. Ulaq tünlerim tumaslık tünler. Tansık bulup kaldı gönülde. Kerpek kokmuş senin kuşağında. Ezirmen min süzsüz irergen. Uzak gittik biz bu uçraşuna. Aldan bilip bulmay bit yazmışna. Aqtın jerge qanatların jaydi. İki qoyunlar yerep qavuştu. Ulaq tünlerim tumaslık tünler. Tansıp bulup qaldı gönülde. Kerpek kokmuş senin kuşağında. Ezirmen min süzsüz irergen. Ulaq tünlerim tumaslık tünler. Tansıp bulup qaldı gönülde. Kerpek kokmuş senin kuşağında. Ezirmen min süzsüz irergen. Baktım nerede birgen vağdalarını. Qora tünde yanadan qabatlayım. Qora sürme turqan aqtınım deyip. Sen gene bit izlep yarattın. Ulaq tünlerim tumaslık tünler. Tansıp bulup qaldı gönülde. Kerpek kokmuş senin kuşağında. Ezirmen min süzsüz irergen. Ulaq tünlerim tumaslık tünler. Tansıp bulup qaldı gönülde. Kerpek kokmuş senin kuşağında. Ezirmen min süzsüz irergen. Kerpek kokmuş senin kuşağında. Ezirmen min süzsüz irergen. Популяр тандем Рамазановлар гаиләсен каршы алыгыз. Ризат яз көне зур кулинар уңышка ирешкән, бәлеш пешерергә өйрәнгән. Эх! Өйдә утырган вакытта Зинра белән чиратлашып әзерләдек. Мин хәзер мустақил рәвештә итле бәлеш пешерә алам дип уртаклашты Ризат. Аеруча Ризат үзе һәм кызлары Айгизә креветка, кальмарлар яраталар икән. Берәр бәйрәм я зур сәбәп булса, диңгез ризыклары ресторанына юл тоталар. Без дә музыкаль юлыбызны дәвам итәбез. Рамазановларның клипларына бергәләп күз салыйк. Aşar idim kirpiklerin arasına yat gözden koşar idim sırlarımını stilerim ağlarına derni tügelik güzellerine aşık dilim ağlarına sırlarımını stilerim ağlarına derni tügelik güzellerine aşık dilim ağlarına. Soluşun
Яхшы татлы сөюдән Бәхетле елмаюларың Китмәсен дип йөзеңнән Серләремне Сөйләр идем аларга Берни түгел күзләреңә Гашык телен аңларга Серләремне Сөйләр идем аларга Берни түгел күзләреңә Гашык телен аңларга Иреннән үбер идем, сакына сыек кенә. Бәгыркәем җаны каем, матурым дип кенә. Үбәридем озак итеп Күп тапкыр меңгә чаклы Мәңге ынтылмаслык итеп Без бергә булган чагына Серләремне Сөйләр идем аларга Берни түгел күзләреңә Гашык телен аңларга Серләремне Сөйләр идем аларга Берни түгел күзләреңә Гашык телен аңларга Берни түгел күзләреңә Гашык телен аңларга Музыкаль каймакның тагын бер резиденты яшь башкаручы Илина. Илинаның дөрес туклануда икәне ачыкланды бит әле. Кыз тозлы, майлы, кыздырылган ризыклар белән мавыкмый. Калорияле, узак үзләштерелә торганнарында читләтеп уза. Илинаның бердән-бер йомшак ягы баллы ризыклары. Пирожный, торт, конфетләргә бик мөкиббән. Яраткан ризыклар белән таныштык, ә хәзер үзенә дә сүз бирик. Әле исемле җырын бергәләп карап үтик. Әле утта, әле суда, әле кояш.
Икенче урынны ике җырчы, минем коллега Зиннур белән Альбина Кармышева бүлешә. Җырчыларның менюларына күз төшерик. Зиннур чын ират буларак ит һәм балык ризыкларын ярата. Учакта ризык икенче төрле тәмле була. Мөмкинлек булса гел Казанда әзерлим ди. Зиннурның иң стап пешерә торган ризыклары пылау һәм шулпа икән. Альбина Кармышева мин Украин драникларыннан алып эчпишмакка кадәр бөтен нәрсәне ашый һәм әзерли беләм ди. Беренче чиратта җырчы салатлар ясый, аларның 1001 төрендә белә икән. Ә менә бәлеш кыстымы ише камыр ризыкларын пешерергә кайнанасы өйрәткән. Альбина шушы күнекмәләре өчен кайнанасына бик рәхмәтле. Ә хәзер экраннарда Зиннур һәм Альбина Кармышева. Тапкыр туйып тормыштан юлга чыктым, йортым ташлап. Кире кайтам юксынып хаман, 1001-гә кабат башлап. Кире кайтам юксынып хаман, 1001-гә кабат башлап. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мин тапкыр ташлап йортымны, читкә киткән бер юлаучы. Тик мен кат кире борылсам, кайтыр урының булсачы. Тик мен кат кире борылсам, кайтыр урының булсачы. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мин 1000 тапкыр юлларны ташлап, кире кайткан бер сабыйман. Юлда төнне, өемдә көнне, нигәдер хаман саныймын. Юлда төнне, өемдә көнне, нигәдер хаман саныйман. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Мине көтә минем улым, жанымдагы күз нурым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Аның өчен яшим бу җирдә, көтәр мине минем юлым. Музыкаль каймакның җиңүчесен атаганчы барлык катнашучыларны искә төшереп чыгыйк. Ак балаклы хисләрем талпына, тизиңа йөрәгем ашкына. Бәхетле яллар без гашык җаннар.
бәхтімнің зурдан зурысы. Тормыш җилләре исә, якка үтә төртә. Син генә, син генә, син генә, елмаеркән көлгенә. Бары тик син елмаясың, оныттырып йөрәк ярасын. Улак төннәрем, томаслык төннәр, тансык булып калды күңелдә. Серләремне, сөйләргә аларга, берни түгел күзләреңә, гашык телен аңларга. Ник мәхәббәт азаплыйсың, санап мине тоткынлар. Кире кайтам юксынып һаман, меңдә бергә кабат башлап. Иң күп тавышлар җыеп, беренче урынга Алинә Әхмәтшин урнаша. Алинә ир ризыкларына өстенлек бирә. Айырып фаворитлар исемлегенә кафе пиццасын гына кертә, ә үзе плита каршына басса, Алинә аш һәм камыр ризыклар әзерли икән. Мин ит белән генә әллә ни дус түгел. Стейк, гуляш сыман ризыклар авыррак килеп чыга. Әллә сәбәбе үзем итне бик ашамагангамы инде дип аптырый җырчы. Алинә Әхмәтшинны сезнең экраннарда һәм беренче урын иясен бергәләп, сөенеп карыйк әле. Şiirimlərə çıxdı şirmi, uramda yürüyümün min, uramda yürüyümün də min, birrəvni gözlimdə min, yürrəgimdə hiç düşünməyim, sıyımda sevim də min. Ну красиво же! Yok mu neyim otur түгел? Sıyımda sevməyim də özümü yatlarga da verməyim min, yürrəgimdə hiç düşünməyim, sıyımda sevim də min, sıyımda sevməyim də özümü yatlarga da verməyim min. Әміне Зейнеп апа өзі де. Зейнеп апа неше хәлләрегез? Хәлләрем бик яхшы. Менә съемкалар бик матур гына баралар. Ә бу минем яшь артисткам. Синең дә хәлләрең бик яхшы ахры. Бик яхшы, без бик тырышабыз. Клип төшерәбез. Татарстаннан ат казанган һәм дә халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Сөйгәнемә серләрем бар, серләрем серләшмәймен, серләремне серләшмәймен, күрешкәч эндәшмәймен. Хотели снять что-то, спасибо большое тебе, поезд. Если могу поехать. Ладно, хорошо, я поеду. Пока. Үзәкләрне серлек яр, үзенә сиздермәймен, үзенә сиздермәймен дә үземнән биздермәймен. Үзәкләрне серлек яр, үзенә сиздермәймен. Это мой платье будет. Ты умеешь галстук завязывать? Үзенә сиздермәймен дә үземнән биздермәймен. Как Алина объясняет про какой-то момент. Какой момент? Перевод такой. Ялындырмый сөймейләр, йөрәге янсын әллә, йөрәккә янсын әллә, күмергә калсын әллә, үрелсә дә үптермәймен, үзенә алсын әллә, үзенә алсын әле дә үсеме булсын әллә, үрелсә дә үптермәймен, үзенә алсын әле, үзенә алсын әле дә үсеме булсын әллә, үрелсә дә үптермәймен, үзенә алсын әле, үзенә алсын әле дә үсеме булсын әллә. Менә артист тормышы бик җиңел дип уйласагыз, алай түгел икән, дуслар. Менә инде икенче көн саф һавада, салкын карда без менә шушы җиңел киемнәр белән төшәбез. Каттык, шул кадәр нык җиңел түгел, бер дә җиңел түгел икән ул.
Стоп! Снято! Барлык җырчылар турында сөйләшеп чыктык, клипларын карадык, 1 сәгатебез шуның белән узды да китте. Сез музыкаль каймак хит парадын карадыгыз. Экраннар каршында мин Рамил Шәрәфиев булдым. Исән сау булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Чао!